Qoy ağına barsaң da bor da yaxşı bulaşaq dep jırlı imtihanğa kirgen yigitler. Bugün alar rus tilinden birdem devlet imtihanı topşıra. Gadil Hüseynov tünü boyu yıqlay olmadım, nıq birşıldım dey. Gelecekte medicina universitetine kirip tiş texniga hünerin üzleştirige tili. Bugün anı xeyir fatihasını aytıp enisi uzatıp qalğan. Ayda sen bütünüsün beresin dep aytti indi. Sen yaxşı yigit deydi. Tünü bir yaxşı bular deydi. Bütün ekzamenlarını birden bularını da beresin deydi. Kişeminim tuğan günüm buldu. Şuna kure borçlarga vakitim bulmadı. Әниләр белән утырдым да, аннары экзаменга әзерләндем. Сүзләрне хатасыз язып, үтерләрне тиешле урыннарга куеп, тест узу, фәлсәфи фикерләрне туплап, инша язу. Бүген 15062 укучы рус теленнән имтихан тота. Алар өчен республикада 98 пункт эшли, шуларның 15-е укучыларның өйләрендә җиһазландырылган. Ким дигәндә 24 балл җыярга кирәк, алтын медальгә дәгъва кылучыларга 70 балл. Каушау инде хәзер вакыты бетте. Ужымында кирип җиткәчен инде. Бүтән эш килеп чыкмый. Бүтән бер нәрсә эшләй алмыйм. Мин әле абыйым бүген туган көне. Мин аңа яхшы бүләк әзерләргә җыенам. Кулларында паспорт, каләм, су, шоколад. Имтиханга шуларны гына алып керергә рөхсәт ителә. Әмма шпаргалка тотып керүчеләр дә булгалый. Узган ел кагыйда бузучы эш укучыны имтиханнан чыгарып җибәрәләр. Бүгендә һәрбер сыйныфка берничә камера урнаштырганнар. Татарстан буйлап 5000 укытучы һәм күзәтүче тәртип сагында тора. Мы смотрим, когда они выходят в туалет. Мәдрәфкә сорап чыгалар икән, без күзәтеп торырга тиеш. Шулай да төп игътибар оештыручыларга. Укучыларны озатып йөриләрме? Аларга ярдәм итү максатыннан имтихан җавапларын тапшырмыйлармы? Аудиторияләргә кирип тә карыйбыз. Кай вакыт укучыларның кисәләреннән шпаргалклар төшүп китә, күчереп утыручылар да булгалый. Возле аудитории смотрим, чтобы у кого-то ничего не выпало, никто ничего не списывал. Имтихан алдыннан министр да хәйр фатихасын бирде. Самое главное собраться и сдать ЕГЭ. Проходной балл какой, знаете, да? 100. Молодец. С каким настроением пришли? Татарстан укучылары быел да яхшы нәтиҗәләр күрсәтер дип өметләнә министр. 2022-дә рус теленнән урташа балл федераль күрсәткечләргә караганда 4,5 баллга югарырак була. 88 укучы рус теленнән 100 балл җыя. Минем әйтәсем килә, бердәм дәүләт имтиханына рус теленә республика әзер. Иң мөһиме утсынмасын, давыл чыкмасын. Тәрәзәләр кояш бик ни булып, кояш бүлмәләрне истилетеп, тәрәзәне ашкандан соң шундый чыраклар булды, җил чыгып, бөтен материалларны бутап бетерәде. Анда да бик куркыныч, шуңа күрә монда бик каты ачырга да ярамый, сак булырга кирәк. Укучыларга 3 сәгать ярым вакыт бирелде. Имтихан тапшыра алмаганнарга 22 июньдә һәм 1 июльдә тагын бер мөмкинлек каралган. Рус теле буенча бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре 16 июнь көнне әзер булачак. Аларны Рособорнадзор сайтына кирип карап булачак. Ә инде математика фәне буенча имтиханнарны чыгарылыш сыйныф укучылары 1 июнь көнне тапшырырга әзерләнә. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңалыклар каналы.